2-5. Бу бит иң матур кеше гомерендә килә торган түгәрәк юбилейларның берсе. Бүген шундый тантаналы бәйрәмен Кузнецк шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Тимербулатова Галия ханым каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кайын апасы Рушания гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыга. 1967 елның 26 июнендә Пенза өлкәсе Кечетруев авылында якты дөньяга кадерле киленебез аваз салган. Гаиләбезгә килен булып ул Шамилнең яраткан хатыны буларак 1990 елда килеп төште. Шул көннән алып 32 ел гомер узган. 1991 елда аларның сөеп туйгысыз шәшкәләре, кызлары Лилияләре туды. Шул чак яшь гаилә буларак алар Кузнецк шәһәренә күчеп киттеләр. Тырыш, акыллы, тормыш сөючән гаилә мәхәббәт һәм хөрмәт татып, балалары өчен тормыш сүрделәр. Әмма парлы канат кагырга аларга озак язмаган булган. Кызганычка каршы 2016 елда Галия тормыш иптәшен, без энебезне мәңгелеккә югалттык. Әмма Галия җибеп калмады. Үз кайгысын йөрәге аша үткәреп, баласын үстереп, үз алдына эшен башкарды. Мебель сату белән шөгыльләнеп, баласын укытты, олы тормыш юлына чыгарды. Бүгенге көндә инде ул 2 балдан татлы булган оныкларына Эвелина белән Эмирханга бик кадерле бекәй булып яши. Тормышта бит билгеле төрле хәлләр була. Картлар әйтүенчә, савыт-сабада юганда шалдырды диләр. Шулай тормышта тигез генә бер килеш бара алмый. Ләкин гаиләбездә нинди генә авырлыклар барлыкка килмәсен, безнең арада бер кайчан аңлашылмаулык килеп чыкканы юк әле. Бик тату, Аллага шөкер, бер гаилә сыман яшибез. Бу алга таба да шулай булса иде. Без тудырган балаларның туганлык җибен үзмәскә тырышып, гел хөрмәт белән бер-беребезгә карыйк. Барысы да бар шикелле. Шулай шөкер кылып, бергәләп туры юлдан атлап алга барыйк. Олы юлның тузаннары туссын искән җилләрдән, ә син рәхәт сизеп яшә алдагысы көннәрдән. Үз туганым сыман якын күрәм сине, Галия. Хак Тәгалә туры сүзне, төгәл сөйләүне сөя. Шуңа кабул ит бәйрәмдә иң җылы котлау сүзе. Бул шундый ук сабыр, тыйнак, авырлыкларга түзем. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтын аның куллары ла, көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Галиядәй күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Кадерле Галия апа, якыннарыгыз Рушания апа гаиләсе белән юллаган җыр да нәкъ сезнең өчен яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Гомер берәү тизләп үтә, калдырып мизгел генә. Күрә белеп шул бәхетне, яшәү кирәк һәр кемгә. Яшьлектә дә, картлыкта да, йөрәк җыры бер булсын. Сау сәламәт тормышларда безгә яшәргә язсын. Яшьлектә дә, картлыкта да, йөрәк җыры бер булсын. Сау сәламәт тормышларда безгә яшәргә язсын. Бәхет өчен күп кирәкми, саулыклар булсын ныктан. Бәхете дә, шатлыгы да, сау җаннарга уралган. Яшьлектә дә, картлыкта да, йөрәк җыры бер булсын. Сау сәламәт тормышларда безгә яшәргә язсын. Яшьлектә дә, картлыкта да, йөрәк җыры бер булсын. Сау сәламәт тормышларда безгә яшәргә язсын.
буласын. Сау сәләмәт тормышларда безгә яшәргә язсын. Яшьлектә дә, картлыкта да йөрәк җыры бер буласын. Сау сәләмәт тормышларда безгә яшәргә язсын. Сау сәләмәт тормышларда безгә яшәргә